Вә Тәгалә һәр барчаларыбызның да иң мөһиме тоткан уразаларыбызны, изге гамәлләребезне һәр барчаларын да кабуллардан кылса иде. Күп-күп алдагы елларда гомерләребезне озын кылып, хәерле изге гомерләр биреп, һәр барчаларыбызга да шатлык белән бик күп Рамазан айларын каршы алуны насыйп итсә иде Аллаһ. Хәзер сүзне котлар өчен үзебезнең авылдашыбыз, районнан килгән вәкил Габутдинов Ренат Хәлфәт улына сүз бирәм. Рәхим итегез. Ассаламу алейкум. Кадерле авылдашлар, сезне бик бәйрәм белән, ураза бәйрәме белән котлыйм. Тоткан уразаларыгыз, эшләгән эшләрегез кабул, Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Һәрберегезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Барлык мактауларыбыз иксез-чиксез булган нигъмәтләрне биреп, тәрбияләп торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәрвакыт булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тоткан уразаларыбызны, шушы айда кылган догаларыбызны, укыган таравих намазларыбызны, әйткән зикерләребезне, тәсбихларыбызны, укыган Коръәннәребезне, тутырган Коръәннәребезне хәтем кылуларыбызны кабуллардан кылып, кыямәт көннәрендә Ахирәт көнендә үзенең рәхмәтенә ирешүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Менә җәмәгать Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне шәриф Рамазан ае белән хөрмәтләде. Менә шушы олы, зур кунак булып китте. Шушы кунакны кайберләребез бик олы хөрмәт белән, дулкынлану белән баштан көтеп тордылар. Аннары соң аны дулкынланып каршы алдылар. Тирән дулкынлану белән. Аннары соң шушы айны, шушы айны ай буе шушы хөрмәтле олы кунакны хөрмәт иттеләр. Аннары соң хөрмәтләп, елап, моңсуланып озаттылар. Менә бу җәмәгать мөмин булган, тәкъва булган мөселман кешеләрнең сыйфаты. Аллаһ Тәгалә әйтә, тәкъвалардан гына кабул итәм ди. Ә тәкъвалы ул нәрсә? Аллаһ Раббыбыз әйтә, "Ва ман юаззим ша'аираллаһи фа иннаһа мин тaqвал кулуб." Әгәр берәү ди Аллаһ Тәгаләнең шушы йолаларын, Аллаһ Тәгалә безнең өстебезгә йөкләгән, шушы Рамазан аенда ураза тоту булсын, корбан чалу булсын, хаҗга бару булсын, Биш вакыт намаз уку булсын, болар Аллаһ Тәгаләнең безгә күрсәткән йолалары. Әгәр шуларны берәр ди, берәр кеше олыласа ди, ул ди мин тәкъвал кулуб. Тәкъвалык белән сугарылган калебләрнең билгесе. Әгәр дә кешенең тәкъвамы юкмы икәнлеген беләсең килсә, шушы дини йолаларга ничек караганлыгын Карарга кирәк шушыны. Фә иннәһә мин тәкъвал кулуб. Тәкъва булган калебле, калебендә тәкъвалык булган кешеләрнең билгесе ди. Ә нәрсә ул тәкъвалык, җәмәгать? Тәкъвалык ул Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгаләнең газабыннан саклану өчен кылына торган гамәлләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Әс-сауму җуннатун мин азабиллаһ." Ураза тоту Рамазан аенда нәфесеңне тыеп, нәфесеңне тезгенләп, авызлыклап, нәфесеңне узындырмау, азгындырма, азгынлыкка бирелдермичә тору, ашау-эчүдән шәһвәтеңне тыю, тыеп тору, Аллаһ ризалыгы өчен. Бу җәмәгать җәһәннәм газабыннан пәрдә, җәһәннәм газабыннан калкан. Кәҗүннәти ахадикум минәл кыйтал ди пәйгамбәребез әйтә. Сугышка чыккан вакытыгызда ди, дошманның синең өстеңә килә торган кылыч яки ук җәя белән ата торган яки сөңге яки теләсә нинди сугыш коралы булсын, шушы кораллардан саклану өчен кулыгызга тота торган калкан кебек ди. Әгәр калканны тоттың, әлбәттә, инде саклана белсәң, сиңа ук тисә дә куркыныч булмый, сөңге тисә дә, кылыч тисә дә, сине ул яраланудан саклый. Әгәр дә ураза тота икән кеше, ул кешене Аллаһ Тәгалә ут газабыннан саклый торган шушы коралны бирә кулына. Әгәр дә инде без җәмәгать җәһәннәм газабыннан котылырга дигән теләгебез булса. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Мән сама яумен фи сәбилилләһ." Әгәр дә бер кеше ди, Аллаһ Тәгаләнең юлында ди. Һәм ул Аллаһ Тәгаләнең юлында булса, фи сәбилилләһ, ягъни сугыш кырында. Һәм шушы кеше ураза тотса ди, Аллаһ Тәгалә аны җәһәннәмнән 70 еллык юл ераклыгына ерагайтыр ди. 70 еллык юл, бер көн ураза. 70 еллык. Җәмәгать, кайбер кешеләр моны дөрес аңламаска мөмкин. 70 чакрым түгел. Җәһәннәмгә барыр өчен 70 ел барырга кирәк. Җәһәннәм. Без аны җәмәгать тәмуг диябез. Халык телендә тәмуг. Ул җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең кыздырылган уты. Кыздырылган. Аллаһ Тәгалә әйтә, сакланыгыз шушы уттан ди. Ничек кем күпме, ничек булдыра ала шушы уттан сакланырга тырышыгыз ди. Ул әйтми Аллаһ Раббыбыз, мин сезгә инде сез туганчыга хәтле язып куйдым тәкъдирне. Кайбер кеше тәкъдирне үз кирәгенә кулланган вакытта үзен үзе аклар өчен, яклар өчен тәкъдирне куллана. Миңа шулай язган инде ди. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мин сезгә язып куйдым инде. Тырышмагыз да, уйламагыз да, мин ничек язган шулай булыр дими. Тырышыгыз ди, сакланыгыз ди уттан ди. Безнең җәмәгать ахирәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршына басасыбыз бар. Ә Аллаһ Тәгалә ул көнне җәһәннәмне алып килерләр ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Җәһәннәмне алып киләләр. Күз алдына китерегез, котырган, дулый торган үгезне күз алдына китерегез. Бу җәмәгать әлбәттә бик шушындый бик Хәтта якын да килми торган мисал булырга мөмкин. Мәсәлән, берничә таза гына ир-ат шундый дулап тора торган, авызыннан селәгәйләре агып тора торган, күзләрен кызыл кан баскан шушындый дулаган үгезне күргәнебез бар бит инде. Куркыныч бит инде, җәмәгать. Аны киртәләр белән, арканнар белән бәйләп, төрле яктан берничә дәү генә, зур гына шушы ир-ат кайвакытта тотып тора алмыйлар. Монда җәмәгать җәһәннәмне алып киләләр. Җәһәннәм сөйләшә хәтта Аллаһ Тәгалә белән. Шушындый зат Аллаһ Тәгаләнең мәхлугы җәһәннәм сөйләшә. Алып киләләр. Аның ди, пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, 70 мең тоткасы бар ди. Күз алдына китерегез, менә атның айгырның дип әйтик, дилбегәсе бар. Аны авызлыклыйлар да дилбегәсеннән тоталар. Яхшылап кулына чорнап. Җәһәннәмнең 70 мең тоткасы бар ди. 70 мең тоткасы. Исебездә калдырырга кирәк. 70 мең дилбегәсе бар. Авызлыкланган, ягъни. Һәм шушы җәһәннәмне алып киләләр. Һәрбер тоткасыннан 70 мең фәрештә тоткан була. 70 мең дилбегәдән 70 мең фәрештә түгел, 70 мең тоткасының һәрберсендә 70 мең фәрештә. Шундый көчле фәрештәләр һәрберсе тотып тора ди, шушы тоткасыннан 70 мең. Аны чагыштырып, тапкырлап карарсыз, күпме була. Дулап тора җәһәннәм. Вәҗиә яумә изин би җәһәннәм. Яумә изи ятәзәккәрул инсану вә әннә ләһу зикра. Шушы вакытта җәһәннәмне адәм баласы күрә. Бернинди җәһәннәм дә юк, җәннәт тә юк, Ахирәт тә юк, үлдең дә беттең. Рәхәтен күреп яшәп калырга кирәк дөньяның дип әйтеп, бөтен харамнарны эшләгән бәндәләр шушы вакытта хәсрәткә калалар, күргәч. Карагыз, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, карагыз, җәһәннәмгә карагыз. Әләйсә һәзә бихак? Бу хак түгелме? Нәрсә дип әйттем мин сезгә, эй бәндәләрем? Сезгә пәйгамбәрләр җибәрмәгән идемме? Коръәнне күрсәтмәгән, Коръән аркылы мин сезне кисәтмәдемме? дип сорый Аллаһ Тәгалә. Кәферләр нәрсә ди бит? Калу бәлә. Эй Раббыбыз, хак. Вәләкин хаккат кәлимәтул азаби галәл кафирин. Ләкин кәферләргә тиешле газап булырга тиеш дигән сүз чынга ашты дип әйтәләр. Җәһәннәм дулап тора җәмәгать. Менә шушы бер көн ураза әгәр дә тота тотсак, 70 мең 70 ел ераклыгына хәтле Аллаһ Тәгалә аны ераклаштыра шушы бәндәне. Ә кешеләр әйтә, безгә нәрсә язган шул инде ди. Юк, җәмәгать. Әгәр дә барган вакытыбызда зур машина белән барган вакытыбызда бөтенебез дә машина йөртәбез. Зур бер чокыр күрсәң, күзең яхшы күрә торган булып, тиз генә тормозить итәсең. Язмышым шул инде диеп, шушында машинаңны бетереп, шушында бөтен авария ясар өчен бөтен көчеңне куеп чаклыйсың. Тормозга басасың. Яки инде әйләнәсең. Ни өчен? Чөнки үзебезне дә, машинабызны да саклыйсыбыз килә. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә күрсәткән безгә туры юлны. Сакланыгыз ди. Аллаһ Раббыбыз әйтә. Куу анфусакум ва әһликум наран вакудуха ан-нас вал хиҗара. Эй мөэминнәр ди. Бу Аллаһ Тәгаләнең мөрәҗәгате. Саклагыз үзегезне ди һәм хатыннарыгызны ди, балаларыгызны ди, җәһәннәм газабыннан ди Аллаһ Раббыбыз әйтә. Саклагыз, ди. Менә ни өчен безнең әбиләр дә, бабайлар да ни өчен әйткәннәр, сакланганны саклар, дип. Без аны беләбез. Аллаһ Тәгалә сакланганны саклый. Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә эшләргә кушты? Сакланыгыз, диде. Минем язган булачак, әлбәттә язган булачак. Ләкин Аллаһ Тәгалә сакланыгыз диде, безгә тапшырды безгә. Менә шушы вакытта җәмәгать кешеләрне бик каты хәсрәт биләп ала шушы көнне. Без гел кыямәт көн турында сөйлибез, ул бит котылгысыз. Син анарга җәмәгать Ышанасыңмы, ышанмыйсыңмы? Әлбәттә, ышанмый торган кешеләр утырмый, әлбәттә. Ләкин ышанмый торган кешеләргә без җиткерергә тиешлебез. Аннан кайткан кеше юк дигәннәргә. Менә җәмәгать шушындый хәтта мөселман булмаган кешеләр шушындый притчалар шушындый уйлап чыгаралар. Шушындый мисаллар. Мәсәлән, Ана карнында, ди, ике бала сөйләшәләр, ди. Мәсәлән, әйтик, игезәкләр. Берсе әйтә шушының. Ә син беләсеңме, без бит бер вакытны бу урыннан чыгачакбыз. Без кояшны күрәчәкбез. Анда шундый матур дөнья булыр. Анда агачлар үсә, анда җиләк-җимеш куаклары. Анда без борыныбыз белән, авызыбыз белән, борыныбыз белән сулаячакбыз. Кендек аша түгел. Аннары анда матур шушындый агачлар үсә торган булыр. Анда елгалар ага торган булыр. Анда сандугачлар сайрый торган булыр, дип әйтә. Һәм без ди үзебезнең әниебезне күрәчәкбез ди бер бала әйтә. Икенче бала көлә. Нәрсә? Безнең яткан урыныбыздан да яхшырак тагын икенче урын бар дип уйлыйсыңмы? Аннары соң әйтә, нинди елгалар, нинди агачлар, нинди кояш. Авызыбыз белән ашыйбыз дип әйтәсең, ничек авыз белән ашыйбыз? Без кендегебез аша, аша ашыйбыз бит ди. Кендегебез аша сулыйбыз, кендегебез аша ашыйбыз, эчәбез. Аннары көлә-көлә әйтә, әни, нинди әни? Син әнигә ышанасыңмы ди? Шушы бала әйтә, икенчесе әйтә. Бусы инде, ягъни кәфер ролен үти торган. Менә җәмәгать Аллаһ субханаху ва тааля әйтә, кыямәт көнендә мине күрерсез. Менә шушы ике баланың берсе мөмин ышанучы, икенчесе ышанмаучы. Ләкин җәмәгать ничек икесе дә туачаклар? Икесе дә дөньяга туачаклар. Ләкин алай сөйләшүче балалар юк. Бөтен балалар фитри иман белән, ягъни табигый иман белән дөньяга киләләр. Ләкин бу бик яхшы мисал акыллы, аңлаган кешеләр өчен. Син ул әниеңә ышанасыңмы? Ул бала барыбер туачак. Без җәмәгать ашаячакбыз, эчәячәкбез ахирәт көнендә. Җәннәттә Аллаһ Тәгалә киемнәр бирәчәк. Шушы тәнгә керәчәкбез, үзебезнең тәнебезгә, ничек кенә ул череп беткән булса да, хәтта көлгә әйләнгән булса да, бөтенләй юкка чыккан булса да, Аллаһ Тәгалә яңадан безнең тәнебезгә кертәчәк. Бу вәгъдә. Бу вәгъдә Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе. Безнең тәнебез җәмәгать. Аллаһ Тәгалә биргән тән, ул җирдән чыккан тән. Акыл ияләре әйткәнчә, бу безнең скафандр. Безгә Аллаһ Тәгалә шушы дөньяда яшәр өчен космонавтлар ачык космоска чыккан вакытта кия торган скафандр шикелле, дөньяда яшәр өчен бирелгән. Ахирәттә яшәр өчен бүтән тәнне бирәчәк Аллаһ Тәгалә безгә. Ләкин безне терелтәчәк Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Каберләребездән торып чыкканнан соң Аллаһ Тәгалә җәннәтне дә һәм җәһәннәмне дә күрсәтә. Һәм шушы вакытта пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, бөтенесе карап торалар. Җәннәткә кергәннәр бәхетле кешеләр, бәхетсезләр җәһәннәмгә кергәннәр. Шушы вакытта китерәләр бер тәкәне. Агы да бар, карасы да бар ул тәкәдә. Утка кергән кешеләргә борылып сорый. Аллаһ Тәгалә, таныйсызмы бу затны? Ди. Таныйбыз диләр. Кем ул? Үлем. Җәмәгать, үлемне Аллаһ Тәгалә яралттык ди. Әлләзи халакал мәүтә вәл хаятә. Ул шундый Аллаһ, ул үлемне яралтты ди. Аллаһ Тәгалә үлемне яралткан, үлемне. Хәтта моны Коръәнне өйрәнүче фән галимнәре раслыйлар. Фән галимнәре дә раслыйлар, дингә катнашы булмаган кешеләр дә раслый. Кешедә бит инде җәмәгать кан составында үлем һәм тереклек өчен көрәшүче клеткалар бар. Аллаһ Тәгалә үлемне дә үлемне төзедек ди һәм тереклекне төзедек ди аннары. Китерә Аллаһ Тәгалә сүрәт бирә, сүрәт, облик. Карыйсыз, күрәсезме моны? Муеннарын сузып-сузып карыйлар шушы затка. Таныйлар. Бөтен кеше, чөнки шушының аша узган, үлемне таныйлар. Бу үлем. Аклы-каралы тәкә. Җәннәттәге кешеләрдән сорый. Таныйсызмы моны? Җәннәттәге кешеләр әйтәләр, таныйбыз, бу үлем. Шушы вакытта пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям, фәюзбах. Чалыначак. Корбан чалган кебек, шушы тәкәне Аллаһ Тәгалә чалырга куша. Һәм җәннәттәге кешеләргә Аллаһ Тәгалә әйтә, хулуд ва ла мәүт. Сез ди мәңгелеккә җәннәттә ди. Үлем юк. Нинди зур шатлык. Менә дөньяда вакытта берәребез үлем телиме, юкмы? Үлем, үлем дигәч тә тәннәребез чымырдап китә. Бер кемнең дә үләсе килми. Ләкин ул хак. Үле килеш бу дөньяга килдек, ягъни үлгән идек, бу дөньяга килдек. Дүрт айда ун көн вакытта Аллаһ Тәгалә җанны алып килеп урнаштырып куйды балаларга. Шуннан бирле Аллаһ Тәгалә таймерны куйды, бу кешегә 70, бу кешегә 80, бу кешегә 90, бу кешегә 100 дип. Туганнан соң инде ул саный башлады кирегә артка таба. Вакыты килеп җитте, үлем. Бер кая да китә алмыйсың. Чөнки шушы ук ишек аша чыгарга кирәк була безгә ахирәттә. Ләкин Аллаһ Тәгалә безне мәңгелеккә кире терелтә. Чөнки без бушка яратылмаган. Аллаһ Тәгалә әйтәчәк, бернинди тормыш юк. Бу бер генә тормыш. Кеше бер генә яши дөньяда дип әйткән кешеләргә Әфә хасибтум әннәмә халакнакум габәсән? Без сезне бушка төзедек дип уйладыгызмы ди. Бушка гына. Җәмәгать карагыз, ни хәтле нигъмәт, ни кадәрле ризык биргән Аллаһ Тәгалә. Дөньядагы, җир йөзендәге, менә әгәр санап китсәң, бөтенесе безгә. Бөтенесе безнең өчен яратылган. Моны бушка төзедемме мин, ди Аллаһ Тәгалә. Сезгә бушка бирдемме, ди. Мәсәлән, әгәр берәр кеше, берәр конструктор, инженер берәр нәрсә уйлап чыгарса, аны кулланышка кертсә, ул аны бушка төзегәнме? Аны патентовать итеп, аны конкурслар аша, аша уздырып, аннары соң аның өчен аны кулланышка кертеп, күпме кеше аның белән куллана. Аллаһ Тәгалә безне бушка гына төзедеме ди? Үләсең дә, кеше изге гамәлләр кыла, яки бозыклыклар кыла. Аннары үлдең дә, бетте дип уйлыйсызмы ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, юк ди. Һич юк ди. Әлбәттә, минем ди каршыма ди басып җавап бирәчәксез. Менә үлгән кешенең хәбәрен ишеткәч тә нәрсә диябез? Инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун. Без дөреслектә Аллаһ Тәгаләнеке һәм Аллаһ янына кире кайтабыз. Безнең һәрбер көнебез менә яңа бер бит ачылган кебек. Һәр менә яңа көн туды, бәйрәм көн. Бүген нинди гамәлләр кылабыз? Без үзебез язабыз. Кулыбызга гомеребездә каләм тотмаган кеше булсак та, без нәрсә эшләсәк тә бөтенесе язылып барыла. Гамәл дәфтәренә. Фәрештәләр язып баралар. Язу да төрле-төрле була, җәмәгать. Менә диктофонын кабыздың, ул да яза. Яза диябез бит, яздыра диябез. Фәрештәләр дә бөтен сүзләребезне яздырып, бөтен гамәлләребезне язып баралар. Һәм Аллаһ Тәгалә күрсәтәчәк, менә бу синең гамәлләрең, кара. Безнең ул гамәлләребез кыямәт көнендә шатландырырмы, юкмы? Шушы вакытта Адәм балалары Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәләр. Шушы тәкәне чалгач, тәкә чалынды, үлем бетте. Җәһәннәмгә кергән кешеләр дә мәңгелек. Әлбәттә, аннан чыга торган кешеләр дә була. Гөнаһлы мөселманнар аннан чыгачаклар. Ләкин анда янырга кирәк бит әле. Иң хәсрәтлесе кайсы? Мәңге җәһәннәмнән чыкмыйча исән булып калучы кәферләр. Үлем юк. Хулудун вә лә мәүт. Сез мәңге, Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Сез мәңге. Чыгу юк һәм үлем юк. Җәннәттәге кешеләргә әйтә Аллаһ Тәгалә. Хулудун вә лә мәүт. Нинди зур шатлык! Мәңгелектә сез җәннәттә һәм үлемегез юк, үлем юк. Кайсысын сайлыйбыз, җәмәгать? Ике генә юл. Бу Рамазан ае безне үзгәрттеме, юкмы? Инде җәмәгать шушыны белгән кешеләр, фарызлыгын белгән кешеләр инде ничәмә, ничә еллар буе көндез ашап эчеп, тәмәке тартып йөриләр җәмәгать. Исерткеч эчеп, мин булдыра алмыйм дип әйтеп. Бабайларыбызны, әбиләребезне караган, карасак искә төшереп. Алар бит бабай, әби булмаганнар, алар 16, 17, 18 яшьлек егетләр, чибәр-чибәр егетләр һәм кызлар булганнар. Хәтерләгез, көянтә чиләк асып йөргән безнең әбиләребезне яшь вакытларында. Урак урып йөргән. Җәйге челләдә урак, җәмәгать, урак, чалгы түгел, кондиционер, кондиционерлы комбайннар түгел. Урак белән 30 градус эсседә ураза тотканнармы? Тотканнар. Ашарларына булганмы? Юк. Алмаштырып кияргә тычканнары да, алмаштырып кияргә күлмәкләре дә булмаган. Ачлы-туклы кырда эшләп, балаларын ачтан үтермәс өчен алып кайта торган булганнар, кесәгә салып, аны полевод тотып, аларны җәзага тартып, үзегез беләсез, ничәмә-ничә ун-унбиш елга төрмәгә утыртканнар, шушы бер кесә аш, ашлык өчен. Ачлы-туклы яшәгәннәр, җәмәгать. Ач булып. Җан саклар өчен алып кайтканнар ал, урлап баер өчен түгел, җан саклар өчен кырда эшләгәннәр. Аны инде кул тегермәнендә тарттырып, ипи ясап инде кемдә мөрҗәдән төтен чыга, карап кына торганнар. Нинди заман җәмәгать? Килеп керә, ипи салган кечкенә генә әз генә, шуны ашыйм, хәтта әйтәләр бит, хәзер моны ашыйм дип әйтә ди. Аллаһ теләсә дип әйтте. Теләсә дә ашыйм, теләмәсә дә ашыйм инде, менә бит. Кулына ала да ишекне шакылдаталар. Нинди ипи? Каян алдыгыз? Арест. Ипи кала. Алып китәләр. Күпме кешеләр төрмәдә утырып, төрмәдә кайт, төрмәдән кайтмадылар. Аллаһ Тәгалә сынау җибәрде шушы буынга безнең җәмәгать. Ни теләсәк хәзергесе вакытта кибеткә керсәң, энҗе мәрҗән шикелле конфетлар тезелеп тора җәмәгать. Энҗе мәрҗән шикелле конфет, нинди конфет алырга белмибез. Балаларга да хәтта конфет бирсәң хәзер сайлана. Үзебез дә балалар түгел, үзебез сайланабыз. Ипине кергәч тотып карыйбыз болай. Бу свежиймы, бу юкмы, кичәгеме, юкмы? Нинди җәмәгать заманда яшибез без хәзер? Без хәзер Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләре эчендә күмелеп, чумып яшибез. Ләкин Аллаһ Тәгаләгә шулмы шөкер итү? Әгәр дә адәм баласының көпә-көндез ураза тотмыйча яшәве, шушы ризыклардан, ризыклардан тыелып тормавы, Раббым, миңа шуның хәтле нигъмәт бирдең бит син. Раббым, үзеңә шөкерләр булсын. Бу бит безнең әбиләребезгә, бабайларга эләкмәде бит бу тормыш, дип әйтеп. Бу җәмәгать тәкъвалык иман билгесе түгел, әлбәттә. Монардан тәүбә итәргә кирәк. Әгәр дә шушылай дәвам итә икән адәм баласы, нәрсә дип җавап бирә кыямәт көнендә? Ва қалилун мин гыйбадия шакур. Минем бәндәләрем арасында шөкер итүчеләр бик аз. Иң хәерле кешеләр Аллаһ Тәгалә каршында. Алар гомерләре озын булып, шушы гомерләрен изгелектә үткәргән кешеләр. Гомере озын булып, гомерләре изгелектә узган кешеләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хайрукум ман тала гумруху ва хасуна амалуху ди. Сезнең иң хәерлегез озын гомерле кешеләр ди. Һәм шушы ук вакытта әйтә, Әгәр дә ул гомер изге гамәл белән узса. Иң начарлары да шул озын гомерле. Әгәр дә алар Шушы гомерләрен изге гамәл белән уздырмасалар. Рамазан ае узып китте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә дип әйтә бер, бер вакытны? Өч тапкыр әмин дип әйтәме? Сорыйлар, ни өчен өч тапкыр әмин дип әйттең? Әмин бит инде Аллаһ Тәгаләдән сорап дога кыл, эй Раббым, кабул ит дигән сүз. Мәгънәсен әйтә, әгәр бер кеше ди, гомере узып китеп, гомере узып китеп, әти-әнисенең ризалыгын, бәхиллеген алмаса, аның әти-әнисе риза булмаса, бу кешегә хәсрәт дип әйтте ди, Җәбраил фәрештә килеп. Амин дип әйтте дә ди, мин дә амин дип әйттем ди. Бер кешегә Рамазан ае узып китеп, Рамазан ае әгәр узып китсә, ләкин Аллаһ Тәгалә аны гафу итмәгән, ураза тотмаган, изге гамәлләр кылмаган, бу аның өчен зыянга узган, файдага узмаган. Бу кешегә хәсрәт, үкенеч, дип әйтте ди Җәбраил алейһиссәлам. Әмин дип әйттем. Әмин дип әйтте дә, әмин дип әйттем ди. Бу кешегә хәсрәт. Һәм менә шушы кешегә әгәр икенче Рамазан ае килеп җитмәскә мөмкин. Бәлки уйлап торыр ул. Тотып карарга булыр дип, ләкин килмәскә мөмкин. Кая гарантия? Һәм инде өченче тапкыр әмин дип әйттем ди. Ни өчен? Әгәр дә син синең исемең, синең турында берәрсе сөйләсә, синең исемең әйтелсә, Мухаммәд диеп, пәйгамбәребез дип әйтеп, шушы вакытта әгәр салават әйтмәсәләр сиңа, саллаллаһу алейхи ва сәлләм дип әйтеп, бу кешегә хәсрәт ди, күрәсез? Бу кешегә үкенеч ди. Әмин дип әйтте ди Җәбраил фәрештә. Һәм мин дә әмин дип әйттем. Бу җәмәгать пәйгамбәребезгә Җәбраил фәрештә кылган догалар була. Монда теләсә кем түгел, Җәбраил фәрештә әмин дип әйтә. Әгәр дә бер кешенең җәмәгать Рамазан аенда уразасы тотылмаган икән, бу кеше җәмәгать бик нык тәүбә итәргә тиеш. Чөнки бу бик зур, бу котчыккыч зур гөнаһ. Бу Аллаһ Тәгаләгә шөкер итмәүнең иң зурысы. Бу Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләрен танымау дигән сүз. Бу элеккеге тормышларны, әбиләребез, бабайларының тормышын искә алу юкка гына түгел. Чөнки әгәр аларны без онытсак, адәм баласы онытучан, безнең җәмәгать киләчәктә юк. Нигъмәтләрнең кадерен белмибез дигән сүз. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ата-бабаларыбызга күрсәткән шушы бәла-казаларны, шушы кайгы-хәсрәтләрне, шушындый сынауларны безгә дә, безнең бабалар, безнең балаларыбызга да җибәрмәсә иде. Аллаһ Тәгалә безне бәла-казалардан, кайгы-хәсрәтләрдән, хәвеф-хәтәрләрдән имин кылса иде. Дөньяда яшәгән вакытларыбызда тормышларыбызны бәрәкәтле, хәерле кылса иде. Тәннәребезгә саулык, сәламәтлек, җаннарыбызга тынычлык, гаиләләребезгә татулык бирсә иде. Шушы кыска гына гомеребезне, менә Рамазан ае узып киткән шикелле, гомер дә ә дигәнче узып китәчәк. Безгә хәтле дә узган ул, бездән соң да узачак. Бөтенесе бетәчәк. Куллу ман алейха фан ва ябка ваҗһу раббика зил җәлали вәл икрам. Бөтен нәрсә бетәчәк. Аллаһ Тәгалә генә кала. Безнең дөньяда яшәвебез вакытлыча. Ахирәт көне бар. Ахирәт көнендә мәңгелек. Аны тыңлап уздык җәмәгать. Шушы ахирәтебез мәңгелек. Кайсысы кыйбат? Монсымы, тегесеме? Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, моннан да файдаланыгыз, мәңгелеккә әзерләнегез. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә һәр барчаларыбызга да үзенең рәхмәтенә ирешеп, кыямәт көннәрендә Фирдәүс җәннәтләренә ураза тотучыларга вәгъдә ителгән, керү вәгъдә ителгән Әр-Райян дигән капкалардан кереп, Фирдәүс җәннәтләрендә мәңгегә калуларны Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. Гает намазына ниятлибез.